Исәннәрмесез, хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм милләттәшләребез, безне туры эфирда караучы егет кызлар, абый апалар, нәкъ 5 минуттан бүгенге искиткеч мотор концерт программабызны аулак өебезне без инде башлап җибәрәчәкбез. Әлегә экраннар якларына рәхим итегез, якынрак килегез. Һәм бер кичкенә генә игълан итәсебез килә. Бүгенге концертыбыз башланганчы, концертыбызны башыннан ахырына кадәр игътибар белән карап барып, һәм концерт ахырында мин алып баручы сезгә концертка кагылышлы, артистларыбызга кагылышлы 3 сорау бирәчәкмен. Әлеге сорауларга өчесенә дә дөрес җавап бирүчегә әлбәттә бездән матур истәлекле бүләк. Әлегә барыбызда рәхим итәбез, нәкъ 5 минуттан бүгенге концертыбыз башлана. Барыгызга да хәерле кичләр, күңелле, яхшы кәефләр. Исәннәрмесез, хәерле кич, хөрмәтле кунаклар, мөхтәрәм милләттәшләр, безне туры эфирда караучы егет кызлар, абый апалар. Инде әкренгә җыйналабыз безнең туры эфирга. Нәкъ 2 минуттан бүгенге концертыбызны без бергәләп сезнең белән башлап җибәрәбез. Һәм кичкенә генә игълан, концертыбызны башыннан ахырына хәлле карап, мин инде сезнең өчен концерт ахырында 3 сорау бирәчәкмен. Әлеге 3 сорау безнең артистларыбызга һәм бүгенге концертыбызга кагылышлы. Өчесенә дә дөрес җавап биргән тамашачыга без инде әлбәттә үзебезнең исемнән истәлекле бүләк тапшырачакбыз. Әйдәгез барыбызда рәхим итик, берничә мизгелдән очрашырбыз.
Исәнербезсез, хәерле кич, хөрмәтле тамашачылар, мөхтәрәм милләттәшләр. Туры эфирда безне караучы егет-кызлар, абый-апалар. Барчагызга да хәерле кич дип шушы мәркәзебез Казанның нәкъ уртасыннан туган авылым комплексындагы аулак үй программасына без җыйналдык. Сезне күрүебезгә без һич шиксез шатбыз. Инде Вагабов фондының тугры дустына әверелгән мин алып баручы егет Илназ Миннеханов һәм бер төркем артистларыбыз инде алар барсы да әзер сезнең белән очрашуны көтәләр. Очрашу дигәннән ни кызганыч, Азат, Рәнис, Гөлсирин белән ел буе тырышып әзерләнгән концерт программабыз шушы дөньяда барган вазгыять аркасында безнең һәрвакыт кичектерелде. Без сезнең белән очраша, кавыша алмадык. Әмма дә ләкин сезнең белән очрашу теләге безнең шул кадәр көчле булды. Һәм без аның әлбәттә җаен таптык. Әйткәнебезчә, бүгенге аулагый программасы әмінә аулагыйда юкка гына түгел. Исегездә булса, карантин вакытында Нижгар якларында яшәүче Нәфисә ханым безгә Вагапов фондына бик матур хат юллаганы. Хатның тексты да булайрак. Хөрмәтле Азат, Рәнис, Гөлсирин. Сезнең җырыгызны, сезнең иҗатыгызны бик яратам. Сезнең җырларыгыз мине бала чагыма, яшьлек елларыма һәм безнең иң кызыгы яшьлек елларында уздырылган аулак өйләргә алып кайта. Менә исән чакта сезнең матур җырларыгызны тыңлап шушы аулагый тибындагы матур концертыбызны күрәсебез килә дип язганы. Без әлбәттә тамашачыларыбызның әлеге соравын аяк астына салып тапты алмыйбыз. Һәм ниһаять, барти сезнең өчен тамашачылар соравы буенча бүгенге артистларыбызны без менә шушындый матур аулак өйгә җыйдык. Хәзер барыбыз да әзерләнеп бетик, якынрак килик. Тик концерт башланганчы бер игълан итәсем килә. Бүгенге концертыбызны башыннан ахырына кадәр карап барып, һәм концерт ахырында мин сезгә тамашачыларга сорау бирәчәкмен. Сорау барлыгы 3. Шушы сорауларыбыз безнең артистларга һәм бүгенге концерт барышына бәйле. Әгәр дә 3 сорауга да дөрес җавап бирүче булса, без әлбәттә сезгә искиткеч матур бүләгебезне бирәбез. Һәм әйдәгез, вакытны озакка сузмыйча, бүгенге аулагыбызның иң шәп, иң беренче кунагын бергәләп сезнең белән каршылыйк әле. Әлеге музыкант егетебез эстрадабызда иң яшь, талантлы, хәтта Вагапов фестиваленең җиңүчесе Ильяс Шарипов. Рәхим итәсем. İlyas
Шарипов! Ай, рахмат достым. Мына сені уйнай башлауға, мен инде сезем, мына мында туған ауылым комплексында йөрүче тамашачылар жинала башлады. Мына безнең туры эфирда бар микән егет кызлар, абый апалар, зинһар өчен әйдәгез, сезнең белән аралашу менә шулай булсын, сез комментарийлар калдырыгыз, җаваплар, гомумәнендә нинди билге калдыра аласыз, безгә шуны калдырып, менә шушы сезнең калдырган билгеләр безгә инде әлбәттә алкышлар сыман яңгырарлар. Біз енді аулағы бізді алға таба давам етіп, бүгінгі аулағының шыраттағы қонағын шақырға керек тұрай ма, Ильяс? Мына әлігі қонаққа келгенде, әйтесім келе, эстрадабыздың бүркіті, мұңлы тауышлы, еш жыршы егітібіз. Әлі көптен түгілгіне әдіп ялғышмасам, 4-5 ел әлік моторуғына ғойла құрып жіберді. Ғойла дегеннен бүгінгі аулағыға да ай-ай. Үйінен шақ апшығып кеттім үзін. Ник дегенде, қатыны жылап, өзі Рәнис жырлап саубыллашты. Мына Рәнис дегеннен әйдәгіз әлі. Тамашашылар һәм сезнең алкышлар билгеләр калдырыгыз, бергәләп каршылыйк. Рәнис Габбазов! Менә бии чыга давай иләс киттек. Опа! Давай, синең биегәндә мешиттәрәк просто басып кына торырга тиеш. Менә булай гына исәнләшәбез. Рәнис, исән сау килеп җиттең мәтәгә. Монда киләләр бирәгәрәк. Инде хәзер теге мин өйләнгән дип синең гаиләң турында сүз башладым да, менә туры эфирда безне караучы тамашачылар күбес сорауга калган. Менә гаилә, ничек менә гаилә курды микән, ничек яшиләр микән дип. Менә гаилә дигәндә бер сорау бирим әле. Бу сорауга килгәндә, әйтәсем килә, хөрмәтле дуслар, бүгенге концертыбызның программасы турында тамашачылар сез генә түгел, менә бу безнең аулагыга килгән артистларыбыз, баянистлар берсе дә бер нәрсә белмиләр, бар тик мин генә әзерләдем сорауларны. Сорау мондыйрак. Менә безнең халык әйтергә ярата бит инде. Гаилә курыла, гаиләдә ир баш, хатын муен диләр. Рәнис, сезнең гаиләдә кем баш, зинһар өчен әйтәлә? Мин баш инде. Син пока шулай дип уйлыйсың инде, ме? Без менә синең хатының Гөлиядән сорарбыз әле, ул точнырак, дөресрәк җавап бирер яме? Бик зур рәхмәт. Әлегә утырып торып без кунакларны алга таба чакыруны дәвам итәбез. Алкышлар сезнең менә монда безнең кунаклар җыйнала башлады. Сез булсагыз да кул чабыгыз әле яме? Рәнис Габбазов, әлегә Ильяс Шарипов, чираттагы тагын бер искиткеч матур кунакларыбыз бар. Менә ул кунак дигәннән алар турында инде без бик күп сөйләдек, бик күп аңлаттык. Иң кызыгы, без Гөлсирингә ду китереп бөтен Татарстан, Рәсәй, Башкортстан буйлап кияү эзләдек. Ул арада тамашачылар сез безнең Азатны илендерергә тырыштыгыз. Шулай бит? Шулай. Менә иң кызыгы, алар сезне дә безне дә төп башларына утыртып, икесе бергә матур гына гаилә корып куйдылар. Димәк, әйдәгез, бергәләп каршылыйк әле сезнең каршыгызда Азат Абитов һәм Гөлсирин нең ире. Менә шулай. Бүген Азат үзе генә, Азат инде безнең турында сөйли башлады, мине гаилә турында. Менә монда. Әйе, хәзер күпләр тамашачылар уйлый инде, менә Гөлсирин кая дип. Дөрес җавапны үзең әйт әле. Ни өчен Гөлсирин юк? Гөлсирин ширләде. Ширләде. Әйтәләр бит әле егетләр, янәсе менә мондай аулагыга килгәндә урманга утын тиеп Йөрмиләр. Вот, бу сүзне Гөлсирин ишетә күрмәсен, ямәзин хәршин. Гөлсирин ишетсә бетте баш. Әлегә безнең кунаклар җыйналды, егетләр. Biz жиналдык, баянис әзер, тамашачылар, әлбәттә, сездән җыр көтә. Так, җырны кемнән башлыйбыз? Синнән инде. Менә бармадыр торасың диме, менә мин шулай буласын белдем. Менә җирәбәгә килгәндә, хәзер кем җырлыйсын, тамашачылар, сез дә түгел, артистлар, сез дә түгел, мин дә белмим, бар тик моны җирәбә хәл итәчәк. Минем җирәбә инде современный алдан әзерләнеп куелган. Менә шушы бер сум акчаның, әйдәгез, ике ягында ике знак, ике билге сайлыйбыз. Бер сум ягы. Минеке. Азат, бер көт ягы. Микрофон тоттыр. Рәнис җырлый. Димәк, сезнең билгеләр, тамашачылар, сезнең алкышлар киттек. Рәнис Габбазов. Рәхим ит достым. Үземнең иң яраткан җырымны бүләк итәсем килә. Ретро җыр, Ядкар дип атала бергәләп җырлыйлар дуслар. Киттек. Küpten ışraşkan yok. Xatireliyimsiz birge şaklarını. Günellerde yirgen tatlı sağış. Şul şaklarının mağlı yetkeri. Günellerde yirgen tatlı sağış. Şul şaklarının mağlı yetkeri.
Uşaklar aylı kişiler biz kırtmadık anda yatlarını Günlerde yirgen dostluk ise Şu uşaklarının mağlı yetkeri Günlerde yirgen dostluk ise Şu uşaklarının mağlı yetkeri Ana mında lan isim beytirgan jire. Haydi dostum. Hop! Birge ötkan ümit ulaşırına Yüreğinde menfaati yatladı Ütkenlerden barış ucur kaldı Uljar bizge yaşlık yetkeri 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 Uljar bizge yaşlık yetkeri Sırauның үшісіне де дүрі жауап берушіге әлбәттә біздің һәм артистлар исеменнән искиткеч матур бүләк нәрсәгәрәк әйтербез әлегә безнең Азат әзгенә алгарак киләйдә синең турында сөйли менә гаилә турында әйттем бит теге янәсе урманга утын төяп йөрмиләр дип билмәм беләм күңелем белән сизәсең чөнки сезнең менә икегез бергә башкарган җырларыгыз Гөлсилем белән бер-берегезгә прям сәхнәдә карашларыгыз теге аерылган парларны кире кавыштырыр сыман ә менә ул гаиләгә килгәндә сезнең ничә ел гомер итәсез әле бергә ничә ел яшисез 2 елда 9 көн о теге 2 елы самый матур бит наның әйтәләр бит башта теге русча әйткәндә конфетный шоколадный цветочный период аннары 5-6 ел гомер иткәннән соң ничек әле теге җиләк җимешем дип әйтә башлыйлар име аннары 9-10 елдан соң шул җиләк җимештән компот куясың ул 12 елдан шорт ата башлый һәм шуннан әкренге абзарга чыгып китәсең диләр ә менә сезнең гаиләдә ничегрәк нинди период сезнең гаиләдә Безнең әлегә эзләгәнем син минем дигән период. Азат аңламадым, син һаман монда Гөлсирене эзлисең штали? Юк инде, җырым шундый бар. Минем чират бик хаҗырларга. Җыр. Әйе, эзләгәнем син минем. Киттек. Алайса бергәләп тыңлыйбыз. Әйдәгез. Әйдәгез. Әйдәгез сабый. Там бер тапкыр хәерле кичләр, исәннәрмесез? Күз алдымда сүрәтем яратканны күрәмсең Бәхет мәхәббәттә дигән өметләргә төрәсең Эзләгәнем син минем, теләгәнем син минем Очраштык без гомерлеккә гел бергә булдык димән Эзләгәнем син минем, теләгәнем син минем Очраштык без гомерлеккә гел бергә булдык димән Карашларың яктырыр сөйләрең моңлы җыр Матур булсаң гатырмышны саф хисләрдән икән күр Эзләгәнем син минем, теләгәнем син минем Очраштык без гомерлеккә гел бергә булык димән Эзләгәнем син минем, теләгәнем син минем Очраштык без гомерлеккә гел бергә булык димән Әйдә биргә Худайдан бүләк ике йөрәк бер теләк Безнең кебек бәхетлеләр булсыннар иде күбрәк Эзләгәнем син минем, теләгәнем син минем Очраштык без гомерлеккә гел бергә булык димән
Менә монда безне карап торучы тамашачылар кушаба торган җирәйдәгез. Үзләгәнем син минем, теләгәнем син минем. Очраштык без гомерлеккә, гел бергә булык димен. Үзләгәнем син минем, теләгәнем син минем. Очраштык без гомерлеккә, гел бергә булык димен. Очраштык без гомерлеккә, гел бергә булык димен. Гел бергә булык димен. Очраштык без гомерлеккә, гел бергә булык димен. Очраштык без гомерлеккә, гел бергә булык димен. Очраштык без гомерлеккә, гел бергә булык димен. Азат Абитов, Ильяс Шарипов һәм мин Илназ Миннеханов, рәхмәт. Рәхмәт Илназ Миннеханов. Һәм миңа гел кул чапкан сыман, менә әлеге җыр вакытында теге Гөлсирин турында яңадан сорыйлардыр индеме. Әйтәсем килә, хөрмәтле тамашачылар, без Гөлсирин белән әлеге егетләргә кичкенә генә бүләк сюрприз әзерләдек. Әлеге сюрприз бүләк мен концерт ахырында, бәйрәмебез ахырында әйтермен. Ә менә хөрмәтле тамашачылар безгә яңа гына килеп кушыла, әйтәсем килә, кемнәр якын тирәдә безне ишетә, безне тыңлый, кемнәр менә бүгенге концертны безнең янда ук басып карап тора, безнең туры эфирда Instagram ашасының ссылкасын аласыз, YouTube'та бара искиткеч шушы матур концерт. Сез әлеге YouTube'ка кирип, әлеге ссылка аша, әлеге сылтама аша үтеп, бүгенге концертны шулай ук телефон ашада карый аласыз. Ә без алга таба дәвам итәбез, егетләр, беләсезме? Менә аулак үй булгач булырга тиеш, җыр булырга тиеш, уен булырга. Уенга чираттагы бер матур гына уен әзерләдем. Уен дигәннән, беләсезме? Алып баручы һәр бер аулак өйнең алып баручысы һәрбер уеннан шома җайлы тиз генә чыгарга тиеш, яме? Шуның өчен мин алып баручы. Сез эшнең нәрсәдә икәнен аңлагансыздыр. Уен менә бирем мондыйрак булачак. Менә шушында яшеренгән минем кичкәрәк менә якынрак күрсәтә алар дөрме? 4 шырпы. Әлеге 4 шырпы ул ягъни дүртебездә уйнаячакбыз. Әлеге шырпылар арасында бар тик берсе генә озын тулы шырпы, ә калган өчесе сынган. Әгәр дә егетләр бер-берем аласыз, берәм-берәм, әгәр дә сезнең кулыгызга сынган шырпылыга икән, димәк җәза. Жазаны сайлыйбыз тәк, нинди үзегез бер кычкырсыз яма тамашачылар кычкырса да ярый. Кемдә туктыйм? Шуңа бүләк. Киттек, давай. Бер. Әйдә. Менә яңалык, мондай игътибар яңалык әйтергә кушалар, чөнки инде безне бик күп тамашачылар карый икән. Тамашачылар сезнең игътибарыгызга безнең концертыбыз ахырында мин сезгә 3 сорау бирәчәкмен. Шушы 3 сорау концертка һәм бүгенге артистларыбызга кагылышлы. Әлеге сорауның өчесенә дә игътибар, өчесенә дә дөрес җавап биргән тамашачыбызга бездә истәлекле бүләк. Һәм киттек, яңалык әйтелде, без уеннарыбызны алга таба дәвам итәбез. Чираттагысы. Әйдә, әйлән күзеңне йом. Күзне йомырга кирәк бит әле. Әйе. Булды. Тамашачылар. Әйдә. Әйдә, тамаша. Әйдә, давай. Ильяс. Әйтәм бит, теге маса тулы импровизация гына. Димәк, кунак белән биергә кирәк, Ильяс. Уенның да тәртибе шулай. Вот, татарча бийүки әзер. Без сиңа ярдәм итәбез, кушылабыз, киттек. Татарча бийүки бирибез, давай. Без дә бийүзме? Әнишләп Ильяска гына җәза, без бийбез. Кайшат 3 егет белән рәхәтләнеп биериң әле. Яни забай култыкла бәйләнеп без узатабыз, давай. Егетләр, менә мин карап торам дагы ниме? Сез, конечно, матур җырлыйсыз. Ну, биюгез юк, конечно. Ильяс, синдә матур уйныйсың, ну бию юк. Әйдә, менә без бүләкне кунагыбызга бирәбез. Бик зур рәхмәт булганыгыз өчен, килгәнегез өчен. Озатабыз сездә. Ә менә безне туры эфирда караучы тамашачылар, нәкъ сездәгән бүләк үтә аласыз. Бүләкне без инде бүгенге аулагының әз генә ахырына якынлашканда сезгә тапшырырбыз. Әлегә егетләр, сез әзерме? Киттек. Алга таба дәвам итәбез. Чираттагысы бер матур бүләккә тукталып үтәргә кирәк. Әйдә. Ансынды бүләгин. Сезгә мин берсеннән-берсе яхшы бүләкләр, сюрпризлар әзерләп алып килдем. Егетләр, әлеге бүләкләргә килгәндә әйтеп үтәсем килә. Менә шушы тута ашырга ярамый. Әлеге бүләкнең кичкенә генә бер сирен ачасым килә. Әлеге савыт мин инде үземчә серле сандык дип атадым.
әлеге савыт ішінде бүләк. Ягъни мин үземдә дөресен әйткәндә, нәрсә икәнен яңа гына кулакка пышылдадылар. Әмма ләкин тамашачылар, сез дә, әлеге егетләр дә әлеге савыт ішендә нәрсә икәнен белми. Вагабы фондының әлбәттә аны матур гына җитәкләүче Рифат Әхмәт улы миңа шушы матур гына савытны бирде. Һәм савыт ішендәге бүләкнең тарихы да бик кызыклы, мин аны соңрак сөйләрмен. Әлеге егетләр, ойынның тәртибе булай. Әлеге савыт ішендә сез нәрсә икәнен белергә тиешсез. Башта мин подсказкалар теге нинди дә булса җаза, сезгә нинди дә булса теге бирем, ярдәм итү булмаячак. Турыдан туры киттек. Нәрсә дип уйлыйсыз әлеге савыт ішендә сезнең фикерләр? Кадак. Так, кадак түгел. Машина ачкычы. Машина ачкычы юк, юк. Ага, машина ачкычы түгел. Рәни ашаудыр. Сез бөтенегез уже машиналы булдыгыз, Аллага шөкер. Ашау дисеңме? Ашау, Рәнис менә сиңа ашау индеме? Ой. Ну ашау, ашауга почти якын килдең. Казылык, юк, казылык монда сыймас, это Шыгырданский казылык дип әйтәсең индеме? Юк, Нижгар, Шыгырдан юк, казылык түгел. Тутырма. Тутырма. Тутырма түгел. Тутырма түгел. Ашау әйберенә күчтегә якынрак киләсез. Так. Нәрсә булырга мөмкин әлегә? Печенье. Прәнкә. Печенье. Прәнкә. Прәнкә. Прәник. Прәнкә. Прәнкә. Сездә Прәнкә прәнкә диләр. диләр. Юк. Конфет түгел. Конфет! Түгел, Рәнис. Ага, юк, син менә я баллы, я кабартма сиңа, Рәнис, диме? Так, сертификат түгел. Ашау әйбере. Ашауга сертификат. Әйдәгез, якынрак киләм. Подсказка Әлеге ризык һәр йортта бар. Песок. Һәр өйдә бар. Бигрәк Шикәр. ул күп авылда, шәһәрдә әз, ну шәһәрдә дә хәзер нормаль күп инде ул. Тоз. Әйбер түгел. Тоз түгел. Менә туз дигәннән почти Бәрәңге. көндә кирәкле көндә бәрәңге. Бәрәңге. Юк, Һәр өйдә бар. бәрәңге Рәнис уже әйтте. Редиска Ага. түгел. Так, редиска түгел. Кыяр түгел. Әйдәгез менә якынрак килә. Без име әлеге савыт ішендәге ашарга ярый торган күчтәнәч бүләк, менә бәрәңге дигәннән искә килеп төште. Ул почти түгәрәк. Ага. Шикләвек. Так. Менә әйдәгез. Юк, шикләвек түгел. Хәзер менә монда күп подсказкалар әйтә башлады. Юк, тамашачылар әйтмәгез, подсказкаларны, теге җавапларны алдан әйтәсез түгел. Менә сезгә бер кичкенә генә ярдәм итәсем килә. Ярдәм итү буенча мин тарихын укыдым. Тарихы булайрак 2015 елда. Рәшид Вахапов фестивале алдыннан җырчы Рәнис Габбазовның тавышы югала, тавышы утыра. Һәм шуннан соң Рифат Әхмәт улы әлеге әйберне ишеп карарга куша. Коньяк. Юк инде коньяк түгел. Нәрсә? Артист Йомырка, вот Кулчамига Ильяс Шарипов. Йомырка. Әлбәттә йомырка. Хәтта тамашачыларга ачып күрсәтергә кирәк бит инде зинһар ачырга. Ильяска бүләк йомырка була да. Вот. Йомырка, кайсыр якта күкәй диләр. Тавык күкәе. Булган бит бу. Менә. Без алмасын өчен теге эчендә. Маса сиңа бүләккә, әмма ләкин бүләк алдыннан беләсез әлеге уенның дуслар, тамашачылар тәртибе бар. Тәртибе әлбәттә кем белә? Шуңа җаза. Әлбәттә җаза. Ильяс, Әйдә. без сине матур көйләрне яратабыз. Беләбез, татар халкы элек-электән матур бәйрәмнәргә, бигрәк тә аулак өйләргә җыйналганнан соң шушы матур татар көйләрен тыңламыйча бәйрәм итмәгән. Әйдә, барлык килгән кунакларны, хәтта безне турыдан туры караучы кунакларны биетерлек итеп Ильяс достым Шарипов, сезнең алкышлар, рәхими достым, давай! Хоп!
Гармунда Ильяс Шарипов! Әйдәгіз бейгіз ұслар! Рама! Рәшид Вағапов фестивалінің жеңушісі Ильяс Шарипов. Енді Рәшид Вағапов фондының яқын туғыры достына өрілген. Бек зор рахмет достым мотор күйлерің үшін. Біз алға таба давам етеміз. Енді әйтіп өтесем келеміне тамашашылар шулай оқ біздің кімдер туры эфирда қарай көп қана хотлар, yollaylar шундай хабары келіп түсті. Біз достлар нинди мотор жир деп сұраушыларға жауап етіп әйтесіміз келе. Мәркәзібіз Қазаныбыздың нә ортасында орнашқан Туған ауылым комплексында аулақ үй программасы. Егіттер білен сізге ескерткіш мотор концерт программасы тәқдим етеміз. Һәм менә биредә мұнша деген үлеш бар. Кімдер туры эфирда үйлерінде қарап отыра яқын тиредегіне тезгіне машинағызға отырып желдіртесіз биреге. Биреде де бізді қарай аласыз. Мұнша яғылды, біздің бейрам алға таба давам ете. Енді мотор күйлер болды, ойынлар болды. Қазір мене рәхәтленіп, жыр тыңлайтырған мезгіл. Әлбәттә, біздің жыршыларыбыз бірсінен бірсі яқшы, бірсінен бірсі мұңлы. Шақырабыз Шират Рәниз достым Ғаббазов, сенде рәхимет. Кеттік біргелеп. Şulpanı kalkalı taң ata, taң gülüsümüne uyata, gülüsümü tağnan kırığa barıp, ayırağın oynata. Gülüsümü tağnan kırığa barıp, ayırağın oynata. Basayda ümme gelisim, idenler be gelisin. Basında zor bəxtli şarkılar görünsin. Basayda ümme gelisim, idenler be gelisin. Basında zor bəxtli şarkılar görünsin. Gülsüm uta, gülsüm şukta, yegiti küngelen yandıra. Bikiye şulay sügənini de, işte hayran kaldıra. Bikiye şulay sügənini de, işte hayran kaldıra. Basayda ümme gelisim, idenler be gelisin. Basında zor bəxtli şarkılar görünsin. Basayda ümme gelisim, idenler be gelisin. Basında zor bəxtli şarkılar görünsin. Gün dedimi, tün dedimi, arutalını bilmi. Yarışta da bizinin gülsüm, aldın kılıkını birmi. Yarışta da bizinin gülsüm, aldın kılıkını birmi. Birgele dostlar, bas eyde ümme gül
gülsüm idenler bögülsün Basında zor bakıtlı şatkılar körülsün Basayda ümmü gülsüm idenler bögülsün Basında zor bakıtlı şatkılar körülsün Basayda ümmü gülsüm idenler bögülsün Basında zor bakıtlı şatkıları körülsün Big zor rahmat İlyas Шарипов. Қазір достар өзімнің шараттағы жырымны бүләк етесім келе. Ол жыр Яңа Татар жыры фестивалінің лауреаты сөзің айынан енді біздің башланды бит енді қазір ғаризалар қабыл ету әйме Яңа Татар жыры 2 достар. Шуңа күрә ашығыз заявкалар берегіз әйме сылтама аста описаниеда достар. Шуңа күрә әйдәгіз енді татар эстрадабызның матур жырлар белән байтык әле достар. Әлі мына информация келді 2 миллион болашақты призовой фонд. Шуңа күрә достар әйдәгіз әлі біргәләп матур жырларны язык әле достар. Әмі Азат синде язы әмі? Мен өзімді тапшырамын Алла берсә. Шуңа күрә достар киттік біргәләп Аллаға шүкір жыры Güzel яки Рауза Хафизова сүзләре. Біргәләп Üç gibi katlarım Yallarından ışıkındırmayım Elleye bile şaklarım Bir güne yaşımızı şirde Yaşamayım başımıyım Babatılarına yasın her gün Allah'a şükür diyeyim Bir güne yaşamim başımıyım Babatılarına yasın her gün Allah'a şükür diyeyim Babatılarına yasın her gün Jilderim ömür uzadiyem Yerimimin küngel kitep Kuday birgen her günüme Yaşımın şükür etip Her güne yaşımızı şirde Yaşamim başımıyım Babatılarına yasın her gün Allah'a şükür diyeyim Her güne yaşımızı şirde Yaşamim başımıyım Babatılarına yasın her gün Allah'a şükür diyeyim Mana şulay dostlar Күрешер ясы, матур ұшырашулар болсын достар Исән сауына яшық достар білгелер Амин Үпкәләп ятмым язмышқа мен Берсені генә саулығым Күңел матурлығы білән Өлшәне бар байлығым Бір генә яшимыз жерде Яшәмим başımıyım Babatılarına yasın her gün Allah'a şükür diyeyim Her güne yaşımın şirde Yaşamim başımıyım Babatılarına yasın her gün Allah'a şükür diyeyim Babatılarına yasın her gün Allah'a şükür diyeyim Siz yaratқан біз hürmet etken Рәнис Ғаббасов. Biz рахмат Илназ. Ай, рахмет. Молодец, син де молодец. Жырларың, жырлауың матур, жырларың дұрыстан да мәгънәлі. Менә әле Рәнистің жырын тыңлап тұрдым да, менә дұрыстан да бүгінгі күн қодағына
соққан тема деп әйтәсем келейме. Шушы дөньяның, яқты дөньяның қадірін біліп, һәрбіребезгә дә яшәргәсен. Ник дигәндә, соңгы елларда барган илдә күләм вазгыять, гомумән безне уйландырырга мәҗбүр итә, ничектер туганнарның, дусларның, әти-әниләрнең иң мөһиме шушы якты матур дөньяның қадірін белергә итерә. Әйне хөрмәтле, безне турыдан-туры эфирда караучы тамашачылар әйтеп үтәсем килә. Әгәр дә бүгенге концертыбыз сезгә ошый икән, әгәр дә сезгә нәкъ сез теләгән җырлар, нәкъ сез теләгән аулак икән, әлбәттә безгә билгеләр калдырыгыз, җавап языгыз, шулай ук комментарийлар сездән көтеп калабыз. Һәм иң мөһиме, иң матур кульминацион мизгел килеп җитә, сезгә вәгъдә иткән безнең сюрприз бүләк инде әзер. Истегезгә төшереп әйтәсем килә, әлеге мәгълүмат турында бүгенге концерт барышында башыннан ахырына кадәр сез карап, мин берничә мизгелдән, берничә минуттан сезгә сорау бирәчәкмен концертыбызга һәм инде менә шушы аулак өйнең кунаклары артистларга кагылышлы сораулар. Әлеге 3 сорауга да сез дөрес җавап бирәсез икән, безнең матур бүләгебез сезне көтә. Димәк, игътибар белән карыйбыз концертыбызны. Сез караган арада, сез саклана торган арада матур җырларыбыз алга таба дәвам итеп, сез яратып өлгергән ни кызганыч бүген Азат үзегенә, әмма дә ләкин сюрприз бүләк соңрак булачак аның турында әйтәбез. Әлегә Азат Абитов, рәхмәт устым. Әйдә киттек. Татар халык җыры Рәшид Багап фестивале. Рәшид Багап лауреаты. Ай, кара бутал биттем. Гафу итегез. Рәшид Багап фестиваленнан, Рәшид Багап репертуарыннан. Мин хатын булмагач мин гел борчыла. Каушама бу дустым, каушама. Бисмиллаһ. Гөлсиреңгә рәт итеп бара икән. Башта бисмиллаһны укы, аннан әйтер. Бисмиллаһир-рахманир-рахим. Менә давай. Рәшид Багап Беләсеңме, бездә шундый сабада шундый әйтем бар. Әгәр дә ат тәртәгә кирә алмый икән, аңа обязательно өйләнергә кирәк. Сиңдә шулай Гөлсирем бүген юк ае. Ну, Рәшид Багапов репертуарыннан Фирдәвескәй. Аллаһка шөкер, киттек. Торыдан туры карап безне. Бик бусада утырыгыз әле китте. Азат Абитов. Бик күп кенә килә трансмайлыклар куйыгыз әле. Кошын кара буяң зифа кирпегең бигелләдер. Кошын кара буяң зифа кирпегең бигелләдер. Синең өчен җаны кисәгем Фирдәвескәй кара күзгә үзәгем үзелләдер. Синең өчен җаны кисәгем Фирдәвескәй кара күзгә үзәгем үзелләдер. Zifası üzüngdə Baş qarası gözüngdən Bu zifası üzüngdə Oy tuğanada tuğdan mənlə Firdəvsəgəy qara küskəy Ay nuru var yüzüngdə Oy tuğanada tuğdan mənlə Firdəvsəgəy qara küskəy Ay nuru var yüzüngdə Singa söyler sözümü küp Başın kara gözünü kük Singa söyler sözümü küp Söyler ideme de sözümünü Firdəvskəy kara küzgə Sirəqə görəmə üzüngənə Söyler ideme de sözümünü Firdəvskəy kara küzgə Sirəqə görəmə üzüngənə Firdəvskəy qara küzgəy Sirəqə görəmə üzüngənə Söylər idimə də sözümünü Firdəvskəy qara küzgəy Sirəqə görəmə üzüngənə Sirəqə görəmə üzüngənə Sirəqə görəm üzüngənə Менә ой дип хәзер Гөлсирен чыгарсыман, әмма дә ләкин сюрприз булгач сюрприз булсын. Бик зур рәхмәт Азат дустым матур җырың өчен.
Безне кемнәр туры эфирда карый. Хөрмәтле дуслар, әгәр дә инде кемнәр менә шунда безнең яныбызда күп кенә тамашачылар җыйналды. Әгәр дә бүгенге концертны шулай ук туры эфирдан карыйсыгыз килсә, сез инде безнең YouTube каналында сылтама калдырылган, шунда керәсез. Әлеге концертыбыз хәзерге вакытта менә хәзер туры эфирда бара. Сез анда инде әлеге конкурста катнаша аласыз. Әлеге конкурста җиңүчеләр бар тик шушы YouTube каналында безне турыдан туры караучы тамашачылар арасында булачак. Хәзер мин, хөрмәтле дуслар, концертыбыз барышында кабатлап әйттем. Әлеге конкурсның сорауларын бирәчәкмен. Барлыгы 3 сорау. Сорауларны хәзер инде сезгә әзерләдем. Әзерләнеп торыгыз, кем иң беренче дөрес җавап яза. YouTube каналында безнең әлеге видео бара. Видеодан әз генә астка төшәсез. Анда бар уң якта комментарий өлеше. Комментарийда басасыз һәм үзегезнең җавапларыгызны калдырасыз. Әйдәгез сораулар. Әлбәттә чат, менә чат монда тик русча сүзләрдә кыстыры әйтәләр. Әлбәттә хәзер тик татарча, русча сөйләргә тырышабыз хәзерәк. Киттек. Сорау мондайрак дуслар. Иң беренче безнең уен булды ул шырпы белән. Сынмаган шырпы кемгә эләкте? Әлеге сорауга сез җавап язарга тиешсез. Әмма ләкин 3 сорауда дөрес булырга тиеш. 3 сораудың да җавабы дөрес. Икенче сорау мондайрак. Яңа Татар җыры 2 конкурсының призовой фонды ничә мең сум дип уйлыйсыз? Вот, менә монда тамашачылар арасында хәтта бармаклар күтәрәләр, кычкыралар. Әмма ләкин без турыдан туры эфирда караучы тамашачылар арасында гына җиңүчене ачыклыйбыз. Димәк, 3нче сорау мондайрак булачак. Рәнис Габбазов башкарган бүгенге аулак өебездә 2нче җыр. Рәнис 2нче җыр булып, кайсы җырын җырлады? Аның исеме кирәк. Әйдәгез, хөрмәтле дуслар, безне кемнәр турыдан туры эфирда карый, кемнәр әле яңа килеп кушылды, сез дә шулай ук Instagram аша әлеге YouTube каналына сылтама бар, сылтама калдырылган. Ул инде Рәшит Вагапов фонды дигән Instagramда бит бар. Шул бит аша сез инде сторислар, история дип әйтегеме, крәсе сторисларга шуннан сылтама аша YouTube'ка үтәсез. Һәм үзегезнең җавабыгызны 2 секунд эчендә калдырып җиңүче була аласыз. Сорауларны кабатлыйм. Хөрмәтле дуслар, беренче сорау. Безнең аулагы безнең беренче уены булды ул шырпы белән. Шушы шырпыда 4 егеттә без 4ебез дә шырпы алдык. Кайсы егеткә сынмаган тулы шырпы эләкте һәм ул җавапсыз калды? Икенчесе, яңа Татар җыры 2 конкурсының призовой фонды ничә сум дип уйлыйсыз? Зур сумма, дуслар. Димәк, аның бүләкләре дә бик зурдан булачак. Һәм өченчесе, Рәнис Габбазов башкарган 2нче җырның исемен сез язарга тиешсез. Менә 2нче сорауга яңадан әйләнеп кайтыйм әле, ямагыз. Яңа Татар җыры 2 конкурсының диләр. Аның турында Рәнис Габбазов әйтеп үтте. Биредә әлеге YouTube'та турыдан туры эфир видео астында шулай ук сылтама бар. Әлеге сылтама аша кемнәр җырга, моңга гашык, кемнәр үзләрен Рәшит Вагапов фестивалендә сынап карыйсылары килә. Рәхим итәсез, үзегезнең заявкаларны калдырасыз һәм сезгә җавап киләчәк берничә көн эчендә. Әлегә, хөрмәтле дуслар, безнең аулагыбыз дәвам итә. Мунча ягылган, сез җавапларыгызны язган арада без чираттагы бер матур җырга тукталып үтәбез. Егетләр, монда инде хәзер җирәбә түгел, монда инде хәзер теге кем җырлап арды түгел. Әйдәгез, рәттән җырлыйбыз, җавап булганчы. Килештекме? Җавапларны көтәбез. Әлегә Рәнис Габбазов, рәхим ит, дустым. Kışlar sayrağan şaktay vay bigrak mıngı
су шул шақта ой бигрәк моңсу шул шақта. Рәнис Ғаббазов. Рәхмәт Рәнис матур жырыңа. Біз хөрмәтле дуслар, кемнәр безне турыдан-тур эфирда карый. Менә тамашачылар арасында, менә кемнәр безне хәзерге мизгелдә карап тора, мин берничә дөрес җавап ишеттем. Аларның җаваплары белән килешәм. Әгәр дә инде турыдан-туры эфирда безне җавап белдерүче булмаса, дөрес җавап булмаса, без менә шушы безне карап торучы тамашачылар арасыннан берәр дөрес җавап әйткән кунагыбызга бүләгебезне бирәчәкбез. Шуның өчен кемнәр әлегә бирде, таралышмыйбыз. Әлегә берничә комментарий килде. Мин аларны әлегә җавапларны укыдым. Анда әлегә дөрес җавап юк. Хөрмәтле достар, әйдәгез, уйлыйбыз, сорауларны кабатлап әйтәсем килә. Безнең аулагыбызның беренче уены булды, шырп уены. Анда бар тик бер кешегә генә сынмаган шырп эләкте. Ул кемгә эләкте? Икенче сорау. Икенче сораубыз безнең егетләр. Рәшит Вагапов. Яңа Рәшит Вагапов фонды уздыручы яңа татар җыры 2 конкурсының призовой фонды ничә сум? Бик зур сумма достар. Миллионнар дип әйтәм, әйдәгез, якынрак килер өчен, сезгә җайларга булыр өчен, димәк, катнашырга теләгез икән, катнашыгыз, бүләкләр бик зурдан булачак. Һәм өченче сорау, Рәнис Ғаббазов, аулак өебездә башкарган икенче җырның исеме. Һәм сез җавапларыгызны язганнарда әйтәсем килә. Без бүгенге аулак өебездә менә шушы Татарстаныбыз, мәркәзебез Казанның нәкъ уртасында урнашкан туган авылым комплексында. Дөрестән дә монда бик матур, тирә-якта инде төрле матур йортлар бар, экскурсиягә килә аласыз. Һәм безнең менә легендар җырчыбыз Әлфия Авзалова үзәге ачылды. Менә мин аның нәкъ каршында басып торам. Әгәр дә инде Казанга килмәгәнсез, Казанны күрмәгәнсез, туган авылым комплексында инде күптәннән булмасагыз, әйдәгез, килегез, рәхим итегез, монда шундый матур, шундый рәхәт. Иң мөһиме, без мунча янында. Так, жаваплар килә, так, ага. Наилә Латыпов язган, менә мин турыдан-туры шуның өчен җавапларны башта үзем укымыйча әйтә алмыйм. Хөрмәтле дуслар. Так, ага. Әлегә җаваплар монда. Ага. Иң беренче язган кунагыбызга монда, димәк, бүләк биләргә тиеш име, шулай бит. Иң беренче монда дөрес җавапны язган кунагыбыз, ул ялгышмасам Наилә Латыпова. Монда менә комментарийларны өскә менәм, комментарийлар бик күп. Так. Так. Дуслар, безнең инде YouTube каналында иң беренче дөрес җавап һәм әлегә Так, җавап әйе. Так, әзгенә. Хөрмәтле дуслар, монда җавапларны аерым түгел бергә язырга кирәк. Менә монда аерым яздылар. Так, әзгенә хата китте. Димәк, дуслар, әйдәгез, без сайлап алабыз. Иң беренче дөрес җавапны язган безгә Наилә Латыпова. Ильяс Тилгән беренче сорауга. Ага. Икенче сораубызга ул шулай ук дөрес җавап биргән. Призовой фонд анда 2 миллион сум акча. Һәм Рәнис Ғаббазов башкарган җыр, әлбәттә, Аллага шөкер. Һәм бүләгебезне бирәсебез килә. Бүләгебез безнең Рәшит Вагапов фонды исеменнән искиткеч матур бүләк. Әлеге бүләк буенча җавап, әлеге бүләкне аласыгыз килсә, әлбәттә ул сезгә килеп җитәчәк, әлбәттә инде аласыгыз киләдер, шуның өчен комментарий язгансыздыр. Сезгә әлеге бүләкне тапшырырлар. Зинһар өчен Наилә ханым Латыпова, сезнең инде әлеге бүләк буенча язуыгызны без сорап калабыз, әлбәттә, Рәшит Вагапов фондына. Instagram битендә Рәшит Вагапов фондының Instagram бите бар. Сез анда шулай үзегезнең фикерегезне әлеге бүләк буенча яза аласыз. Сезнең белән элемтәгә керерләр. Бик зур рәхмәт, хөрмәтле достар, булганыгыз өчен. Бүгенге шушы матур аулак өебездә катнашканыгыз өчен, сезнең җавапларыгыз өчен һәм турыдан-туры эфирда безне караганыгыз өчен. Инде һәр нәрсәне башы булган кебек ахырда була. Бүген сезнең белән очрашу шушы кичкенә генә 1 сәгатьлек матур аулак өебез концертыбыз ахырына якынлашты. Әлбәттә, җырладык та, биедик та, көлдек тә, әмма дә ләкин Гөлсирин кая? Гөлсирин, менә Гөлсирин буенча егетләр әйттем, Гөлсирин буенча безнең бүләк сюрприз мин сезгә әзерләдем. Әйтер вакыт җиткәндер, шулай бит.
Егетләр, мин сезне аулак өйгә генә түгел, монча әзер мальчишникка чакырдым. Ни өчен мальчишник? Чөнки безнең Ильяс дустыбыз әле өйләнмәгән, Илья Шарипов өйләнә. Кайчан? Берәр җомгада. Ну, мальчишникны без оештырабыз. Аулагы, әлбәттә, җырлап бер матур җыр белән төгәллек әле. Матур итеп җырладык та, бийдек та, күлдек та, чираттагы җыр. Әйдәгез, бергәләп җырлыйбыз. Егетләр, киттек. Шундый матур җәйнең кишендә, җәйнең кичләре дип җырлап китик әле. Сәлемез белән бездә кушылабыз әйе. Әйдә киттек. Барыгызга да зур рәхмәт. Хөрмәтле тамашачылар, безнең белән булганыгыз өчен. Хоп! Мандалини. Әйдә иркән болыннарга җир җиләге өлгергән. Сыйлыйм әллә җиләк белән яктамын әрре бер дигән. Җәйнең кичләре, пешкән җиләк исләре, син булмагач яннарымда җаным әллә нишләде. Җәйнең кичләре, пешкән җиләк исләре, син булмагач яннарымда җаным әллә нишләде. Бүлә гитәрмен мин сиңа кышак гөл чәчәк. Юрым иркәм ике безгә бары матур киләчәк. Матурларның да матуры силгел кәем бер генә. Сайрар кышым былбыл каем җир җиләге син генә. Матурларның да матур силгел кәем бер генә. Сайрар кышым былбыл каем җир җиләге син генә. Илназ бүген безгә кара. Бүген безгә Илназ көннән җәзалар бирде. Илназга җәза бирәбез, диме? Һәм соло була биргә. Биргәме? Матур сөйләшергә чык бирсең, әйдә. Биргә апа җаным килде. Әйдә. Ха, апа белән Илназ соло биләр. Бергә. Хоп. Хоп. Кара матур, не биюндә матур биеме? Ай, малай, молодец. Ай, рәхмәт. Җир җиләкләре пешкәнме, изелеп җиргә төшкәнме, җиләкләрне алсулыгы йөзләреңә төшкәнме. Җәйнең кичләре, пешкән җиләк исләре, син булмагач яннарымда җаным әллә нишләде. Җәйнең кичләре, пешкән җиләк исләре, син булмагач яннарымда җаным әллә нишләде. Матурларның да матур сингел кәем бер генә. Сайрар кышым былбыл каем җир җиләгем син генә. Сайрар кышым былбыл каем җир җиләгем син генә. Җир җиләгем син генә. Җир җиләгем син генә. Музыкант егетimiz Илья Шарипов. Бүгенге концертны алып барды мин Илназ Минниханов. Молодец. Җырчы егетләребез Азат Абитов, Рәмиз Габбасов. Һәм сез хөрмәтле тамашачылар. Бик зур рәхмәт булганыгыз өчен, килгәнегез өчен. Әйдә дөресен абзар, һәрбер нәрсәнең башы булган кебек ахырда була. Бүгенге кичкенә генә концерт программабыз шуның белән ахырына якынлашты. Менә безне хәзер кемнәр басып бирдә карап торалар һәм турыдан-туры эфирда безне кемнәр күзәтәләр. Бик зур рәхмәт сезгә. Иң мөһиме, һәрберебездә туган якларыбызда бәхетле мул яшик. Әле мондый концертларыбыз булыр, әле Алла бирсә дөньялар тынычланса, Рәсәй, Татарстан, Башкортстан буенча әлегә егет кызларның матур концертлары алга таба дәвам итәчәк. Шунда күрешербез. Һәрберебездә туган якларыбызда бәхетле мул яшик. Бәйрәм бетте. Кайтсагыз була. Пока-пока. Сагыз, исән-имин торыгыз. Бездә һаман шүрәләр егетләр менә улай матур иттереп саубулашыйк әле. Ой!